Фирдус Тюмаев топит за Акбарс, Айдар Галимов топит за Салават Юлаев, Ирина Хисамова топит за ФК Уфа, Ариф Мансурович топит баню. Перед тем, как я расскажу стихотворение, Альберт Игнатьевич, я хотел сказать, баня, бочка – это заебись и точка. Бер вакыт кич булгач, ут алгач, мунчага барырга ярамый дисәләр дә, киттем мунчага. Кердем, чишендем, менеп утырдым ләүкәгә, тотындым чатыр-мытыр чабынырга. Бер вакыт күзем төште ишеккә. Әллә нәрсә карап тора ишектәге тишектән. Курыктым. Нишләргә дә белмәдем. Кабалана-чабалана торгач, суга төште күлмәгем. Алдым зур агач кисәге, суктым пәри башына. Ми-и-и итте бичара. Киемнәрне алдым, йөгердем, әниләргә сүләдем, пәри күрдем дип мунчада. Ышанмадылар. Барып карасак, пәри дип үтергәнмен. Үзебезнең кәҗәне. Кәҗә үлде, ятим калды ике сарык бәрәне. Шундый, шундый хәл, вот настоящий.